Хайырлы иртә. Татарстан дәүләт телевидениесенең милли тапшырулар хезмәте татар телендәге тапшыруларын башлап җибәрә. Туры эфир студиясендә Гөлназ Ибраһимова безнең бүгенге чыгарылышта. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов Идел пресс нәшрияты эшчәнлеге белән танышты. Алар матурлыкны үз куллары белән тудыра. Ратуша бинасында яңа елга багышланган уникаль күргәзмә эшли. Минзәләдә яңа балалар поликлиникасы ачылды. Бина сәламәтлек саклау ил күләм проекты буенча эшләнгән. Сәгатенә 16 мең бит 5 буяулы яңа басма станок. Идел пресс нәшриятендә Татарстан президенты Рөстәм Миңнехановка әлеге станокның эшләвен күрсәттеләр. Бу Россиядә шундый комплекттан торган бердән-бер басу машинасы. Ул онлайн режимда буяуларны куллануны контрольдә тотарга, шулай ук басуның төгәллеген күзәтеп торырга сәләтле. Татарстан президенты шәһәр һәм район масса күләм мәгълүмат чаралары җитәкчеләренә 31 яңа автомобиль ачкычы тапшырды. Ваша информация и как вы ее донесете, во многом будет зависеть успех наших проектов. Поэтому работники медиа, они должны иметь мобильность. Я понимаю, что в городе можно как-то перемещаться там общественным транспортом, такси, но в городах, районах у вас много перемещений, и поэтому эти автомобили, они будут серьезной поддержкой в вашей работе. Яңа елга ныклы сәламәтлек белән Минзәләдә яңа балалар поликлиникасы ачылды. Бина сәламәтлек саклау ил күләм проекты буенча төзелгән. Заманча ялкын яшьләр үзәге капиталь ремонттан соң килүчеләрне кабул итте. Минзәлләрне котларга Фәрит Мөхәммәтшин килде. Шулай ук парламент рәисе туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына багышланган йомгаклау акциясендә булды. Минзәләдән хәбәрчебез репортажы. Каналлы электрокардиографлары, УЗИ аппаратлары, күзән җыеруны тикшерү приборлары, заманча медицина җиһазлары кечкенә пациентларны башкалада түгел, кечерәк кенә Минзәләдә көтә. Җирле үзәк район хастаханәсе янында яңа балалар поликлиникасын сәламәтлек саклау ил күләм проекты буенча кыска вакыт эчендә төзеделәр. Нәрсә генә юганда. Монда моторны иттереп эшләргә насыйп булсын. Сәламәтлек саклап үз халкының, бала-чагаларның, башкаларның. Фәрит Мөхәммәтшин төзүчеләргә һәм бирдә эшләүче табибларга рәхмәт белдерде. Клиникада 60 кабинет бар, алар белгечләр белән комплектланган. Ялкын яшьләр үзәгенә 40 елдан артык капиталь ремонт ясалмаган. Беренче ел эчендә биредә коммуникацияләрне, җиһазларны, музыка уен коралларына түгел, эшне оештыру концепциясендә үзгәрткәннәр. Хәзер бу күп профильле үзәк. Биючеләргә, вокалистларга, экологларга, яшь активистларга, социаль проектлар инициаторларына урын җитәрлек. Үзәккә республиканың башка шәһәрләреннән, Россия төбәкләреннән яшьтәшләрен заманча тәҗрибә алмашу өчен чакырырга ниятлиләр. Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы ахырында Минзәләлеләр гасырлар буе бердәм дуст тату яшәүләрен күрсәтте. Бу байлыкны сакларга кирәк. Фәрит Мөхәммәтшинга төрле халыкларның фольклорын, гореф-гадәтләрен, аш-суын тәкъдим иттеләр. Районда 13 милләт вәкиле яши. Алар президент һәм парламент башлыгына, милли мәдәни мөхтәриятләргә даими игътибар һәм матди ярдәм күрсәткәннәре өчен рәхмәт белдерде. Фәнис Мөхәммәтов, Дмитрий Евторов, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары, Минзәлә районы. Хәзер парламент хәбәрләренә күчәбез. Алар белән сезне минем коллегам Алия Галиуллина таныштыра. Дәүләт Советының көзге сессиясы утырышлары тәмамланды. Соңгы утырышта гамәлдәге җир кодексына җирле үзидарә турындагы законга төзәтмәләр кертеләр. Киләсе елга закон проектларын әзерләү планын расладылар. Берничә федераль закон проектын тикшерделәр. Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин узып баручы парламент елына йомгак ясады. Җирле үзидарә турында федераль закон проекты муниципаль берәмлекләр төрләрен һәм бер дәрәҗәле үзидарә системасын кыскартуны күздә тота. Профильле парламент комитеты җитәкчесе фикеренчә, закон проектын ашыгыч кабул итәргә кирәкми.
В Татарстане сегодня действует эффективная, оправданная на практике, созданная под руководством первого президента Республики Татарстан Ментимира Шариповича Шаймиева, укрепленная и развивающаяся действующим президентом нашей республики Рустамом Нургалиевичем Миннихановым система и структура местного самоуправления. Поэтому мы считаем, что опыт Татарстана может и должен быть учтен при рассмотрении поправок к данному закону. В случае принятия данного федерального закона потребуется коренным образом пересмотреть республиканское законодательство. В первую очередь потребуется внесение изменений в закон о местном самоуправлении, а может даже признать утратившим силам действующий и принять его уже в новой редакции. Рустам Минниханов тулайым алганда федераль инициативаны хупларга булады, әмма республика тәкъдимнәрендә җибәрү зарур дип саный. Наша позиция поддержать этот закон, он нужен, и уже в процессе, значит, внести вот те наши пожелания, которые обоснования, которые, нам кажется, были бы полезны. У нас есть что рассказать при формировании, при назначении, при ответственности. Көн тәртибендә җирле үзидарә турында, музейлар һәм музей эше турында җир кодексындагы законнарга үзгәрешләр кертү мәсьәләләре дә бар иде. Депутатлар киләсе елда закон проектлары эшчәнлеге буенча планнар турында фикер алышты. Фәрит Мөхәммәтшин үзе баручы сәяси елга башлангыч нәтиҗәләр ясады. Высочайшее доверие нашего народа, что 100 человек депутатов парламента Республики Татарстан – это очень надежный, сплоченный коллектив. Утырыш алдыннан президент, парламент рәисе һәм премьер-министр гадәттәгечә теләкләр чыршысыннан хатларны алды. Бу теләкләрне авыру балалар язган. Балаларның хыял өметләре төрле ноутбуктан алып кечкенә гавай гитарасына, танкта йөрү яки пеноблоклар җитештерү заводында булу мөмкинлегенә кадәр. Рустам Минниханов, Фәрит Мөхәммәтшин һәм Алексей Песошин сабыйларның теләкләрен үтәргә вәгъдә бирде. Узган атна сәяси вакыйгаларга бай булды. Федерация советының беренче вице-спикеры Андрей Турчак Иннополиста цифрлы икътисадны үстерү буенча киңәшмә үткәрде. Казанда Татарстан президенты, парламент рәисе һәм депутатлар муниципаль берәмлекләр советы съездында катнашты. Фәрит Мөхәммәтшин Биектауда яңа поликлиника ачты. 2021 ел сәясәттә һәм парламент эшчәнлегендә нинди вакыйгаларга бай булды? Шуларны искә төшерик. Татарстан халыклар ассамблеясында туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына старт бирелде. Дәүләт советында цифрлы трансформация дигән семинар узды. Цифрлаштыру министры яңа технологиялар үсеше, аларны икътисад тармакларында һәм социаль өлкәдә куллану турында сөйләде. Мәктәпләрдә Татарстан безнең уртак йортыбыз дигән темага парламент дәресләре үтте. Республика министрлар кабинетында Россия сенаторлары һәм Дәүләт думасы депутатларының киңәшмәсе узды. Төп тема республика икътисадына федераль бюджет чыганакларын җәлеп итү. Дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин Санкт-Петербургта Россия закон чыгаручылары утырышында катнашты. Федераль һәм төбәк парламентарийлары Россия Федерациясе президенты юлламасын гамәлгә ашыру буенча фикер алышты. Башкалабыз Казанда Россия Ислам дөньясы халыкара икътисади саммиты үтте. Дәүләт советы депутатлары, Федерация советы, Иордания корольлеге, Тунис, Төркия республикалары депутатлары белән очрашты. 17-19 сентябрьдә республикада Дәүләт думасы депутатларын сайлаулар узды. Татарстан Дәүләт думасына 15 депутат сайланды. 2022 ел Татарстанда цифрлаштыру елы дип игълан ителде. 4 ноябрьдә Россия төп дәүләт бәйрәмнәренең берсен халыклар бердәмлеге көнен билгеләп үтте. Бу көнне Рустам Минниханов Кремльдә гражданлык җәмгыятен үстерүгә керткән өлешләре өчен Татарстан президенты лауреатларын бүләкләде. Татарстанда Федерация советы рәисенең беренче урынбасары Андрей Турчак булып китте. Ул Иннополиста цифрлы икътисадны үстерү советы утырышын үткәрде. Татарстан халыклары дуслыгы йортында зур концерт белән милли мәдәни автономияларның туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына йомгак ясалды. Бу елга парламент хәбәрләре турында шулар иде. Программабызны матбугат күзәтүе белән дәвам иттерәбез. Сүзне журналист Миңназым Сәфәровка бирәм. Хайырлы көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Без укырга күнеккән татар газета журналлары ниләр турында яза? Әйдәгез бергәләп шул хакта сөйләшеп алыйк. Шәһри Казан газетасы яңа ел алдыннан зур проблемалар турында бер шигырь белән көйләнгән баш исемне беренче битенә чыгарып биргән. Китәсең үгез, чыгарып әлләмегез. Рифмасы әллә ни булмаса да, күтәрергә тырышкан проблемасы барыбызга да кагыла. Акча алышына икән дигән имеш-мимеш. Мондый шөбһә һәр ел азагында да бер кузгалып ала инде ул. Бу юлы да газета хәбәрчесе, финанс һәм хукук белгече белән бергәләп акчаны ничек яндырмаска дигән сорауга җавап эзләгәннәр. Шул ук Шәһри Казан кунак бүлмәсенә заманында тыңлаучылары күңеленә
Уяндыңмы елмай, кинне башла шулай дигән күңелне күтәрә торган җырлары белән кирип калган Сәнифә Рангулованы чакырган. Билгеле кешеләрнең язмышы белән кызыксынучылар өчен анда шактый мәгълүмат табырга була. Ватан Татарстан газетасы үз укучыларына яңа ел бәйрәменнән соң кисәдә җилләр уйнамасын өчен ни эшләргә кирәклеген киңәш табыш итүдән башлаган беренче битен. Быел алар укучыларына зурдан кубып бүләк тә әзерләгәннәр. Бу хакта баш мөхәррир урынбасары Илнар Хыснуллинның үзен тыңлап карый әле. Кадерле дуслар, без ел дәвамында әлеге тапшыру аша сезнең хозурыгызга Ватан Татарстан битләрендә чыккан иң кызыклы язмалар турында мәгълүмат җиткереп барырга тырыштык. Бу көннәрдә күгебез аяз, көннәребез тыныч булсын дип телибез. Һәм әлбәттә безгә алга таба да үзебезнең һәм тирә яктагыларның сәламәтлеген кайгыртырга туры киләчәк. Бу сынауларны бергә булганда, бердәм булганда узалыбыз дигән ышаныч бар. Иң мөһиме, киләсе елга да Ватан Татарстан укучыларының саны кимеми. Һәм без аларга бүләк тә әзерләдек. Билгеле булганча, Ватан Татарстан үз укучылары арасында мини тракторында бергә булыйк, бердәм булыйк, сәламәт булыйк. Ихтирам белән Ватан Татарстан. Газетада Татарстанның халык артисты Әсхат Хисмәтов, тарих фәннәре докторы Фаяз Хужин кебек күренекле шәхесләр белән кызыклы әңгәмәләрдә басылган. Күңел күрмәк бер турамды безнең халык. Симбикәр журналы үзенең укучыларын әлдән-әле кечкенә генә булса да бүләкләр белән сөендереп тора. Бу юлда шулай иткәннәр. Әйдәгез әле бу уңайдан журналның баш мөхәррирен дә тыңлап карыйк. Кадерле укучыларыбыз, яңа ел саныбыз сезгә килеп тә җиткәндер инде. Аның белән бергә кечкенә генә бүләгебез. Үтеп баручы елда без сезнең белән бергә булдык. Журнал белән бергә сез сөендегез, киендегез, уйландыгыз. Киләсе елларда да бергә булырбыз дип өметләнәбез. Форсаттан файдаланып, сезне якынлашып килүче яңа ел белән котларга телибез. Зәвыклы, кулга алырга рәхәт булган Сөембикәнең бу саны бәйрәмчә килеп чыккан. Монда ковид зәхмәте шартларында бала табарга җөрьәт иткән батыр йөрәкле хатын-кызлар һәм аларны дәвалаучы фидакар затлар, табиблар турындагы күңелне күтәрә торган язма да, җырлык әле тапшыруын алып баручы сөйкемле пар Алина һәм Азат Кәримовлар белән җәһәт әңгәмә дә шулай ук татар дөньясында мәгълүм шәхесләр, Германиядәге татар хатын-кызлары берлеге җитәкчесе Гөлнур Даутова белән ачылып сөйләшүдә галим, филология фәннәре докторы, профессор Васил Гарифуллинның тормышы, уй-хыяллары турындагы язмада укырга яратучылар өчен мәгълүмат бирә. Яңа елда татар матбугаты үзенең укучыларын күңелгә ятышлы, мәгълүматлы язмалар белән сөендерүен дәвам итсә дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исәнлектә күрешик. Бу көннәрдә башкалабыз бәйрәм алдыннан була торган күңелле мәшәкатьләргә чумды. Яңа ел якыннарыңны куандыру, балаларны сөендерү өчен иң кулай вакыт. Бу уңайдан Казан ратушасында махсус интерактив күргәзмә ачылды. Яңа елдан һәммәбездә мөгъҗиза көтә. Ә менә Казан ратушасында ачылган Тигрның мөгъҗизалы өендә күргәзмәсендә сез нәкъ менә шушы мөгъҗизага эләгәсез. Әлеге күпкырлы күргәзмәдә авторларның күңел һәм кул җылысын, иҗат фантазиясын кушып эшләгән курчаклар, уенчыклар дөньясы белән танышырга, бәйрәм кәефле тылсым дөньясына чумарга мөмкин. Biz монда бөтенебездән үз кулларыбыз белән автор уенчыклары ясыйбыз. Алар бөтенесе дә берсенә берсе ошамаган, кабатланмас һәм дә менә шундый бүләк буларак ниндидер бик оригиналь һәм җылы кеше безнең күңел җылысы белән без аны ясыйбыз. Курчаклар дөресен генә әйткәндә төрле күңел халәтендә туалар. Шуңа күрә әгәр дә бер төрле курчак ясыйм дип утырсаң да күңел халәте ул төрле була. Әйеме? Шуңа күрә бер суга ике тапкыр кирип булмаган шикелле ике курчакны бер төрле итеп ясап булмый. Даже шу мастер бер булса да, материаллары бер булса да, аны бер копия ясап булмый. Монда кеше килгәндә, алар үзләренең күңел халәтенә якын булган курчакны табалар. Нигә дигәндә, чөнки без аларны ясаганда, без бит инде күп төрле һөнәр мастеры буларак та чыгабыз. Без шул вакытта дизайнер да, без рәссам да, без модельер да, без аның төсен сайлыйбыз, тышкы кыяфәтен. Шуңа күрә алар киләләр дә, о, менә бу курчакның күз карашы менә миңа карап тора, күңелемә караган шикелле дип. Биредәге һәр уенчык яңа ел декорлары төрле материалдан, төрле стильләрдә эшләнгән. Ә Казан рәссамнарының картиналары бәйрәм кәефен тагын да тулыландыра. Ләйлә Зайнуллина, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары. Берникадәр тәнәфестән соң дәвам итәрбез, бездән аерылмагыз. Эфирдә Татарстан яңалыклары дәвам итәбез. Быел Кауи Нәҗми һәм Сәрвәр Әтхәмовның тууына 120 ел. Татар әдәбияты тарихында якты эз калдырган әлеге язучылар гаиләсенә багышлап, ел әйләнәсе төрле чаралар үткәрелде. Хәбәрчебез Мөршидә Җиһан шуларны барлап, Кауи һәм Сәрвәрнең якыннары иҗат юлын өйрәнүчеләр белән аралашты.
Олар икесе дә бер гасыр икенчесенә аяк баскан елларда дөньяга килә. Шуңа да туганда ук язмышлары зур тарихи вакыйгалар белән бәйле булып, кайберләренең үзәгендә кайнап яшәргә туры килә. Кави Нәҗми гомере буе язучылык хезмәтен иҗтимагый, сәяси һәм дәүләт эшләре белән бергә бәйләп барган әдип. Казандагы Татар-Башкорт хәрби мәктәбендә сәяси фәннәр укыта. Соңрак комиссар була. 1927 елда Казанда чыга торган Кызыл Армеец газетасында редактор вазифасын башкара. Язучылар берлеген оештыруда катнаша, хәтта рәисе дә була. Сәрвәр Әдхәмова иҗатында әдәби тәрҗемә эше зур урын алып тора. Татар әдәбиятына, иҗтимагый тормышына керткән өлешләрен бәяләп, исемнәрен мәңгеләштерү максатыннан быел Казанның Зур Кызыл урамындагы 57-нче бой йортында Кави Нәҗми һәм Сәрвәр Әдхәмоваларга багышлап истәлек тактасы ачылды. Чарада Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов та катнашты. Шир узса да хәтер исән әле. Татар әдипләре, язучылар, шагыйрьләр, укытучылар Кави Нәҗми, Сәрвәр Әдхәмованың исемнәрен әледән-әле әдәби кичәләр аша искә төшереп тора. Татарстан Язучылар берлегендә аларга багышланган түгәрәк өстәл узды. Утырышта язучылар, Татарстан Фәннәр академиясе, Казан университеты галимнәре, Кави Нәҗминең туганнары һәм иҗатын өйрәнүче әдипләр катнашты. Кави Нәҗмине һәм аның җәмәгате Сәрвәр Әдхәмованы инде төрки дөньяда яхшы беләләр. Мәсәлән, мин Казакстан якларына еш йөрим. Казак-татар әдәбияты Мөхтар Агуйтовларны өйрәнгән кеше. Һәм шушында инде һәр вакытта монда күп урында Кави Нәҗмигә, Сәрвәр Әдхәмовага менә килеп төртелә. Һәм инде казак язучылары, казак галимнәре моны телгә алалар. Аның ничек итеп теге Мөхтар Агуйтовның Абай әсәрләрен татар теленә тәрҗемә итүе һәм монда бит хәзер нинең Кави Нәҗминең роле зур. 1938 ел бәхетле язучылар гаиләсенең киләчәккә өметләрен богаулый. Кави Нәҗми дә, хатынын да кулга алалар. Салих Сәйдәшне дә шаккаттырып мандолинада уйнаган, җырлаган Сәрвәр 10 елга Сибиргә урман кисәргә җибәрелә. Уллары Тансык та балалар приютына озатыла. Бу вакыттагы кичерешләрен без соңрак табылган хатлар аша гына беләбез. Күптән түгел татар китабы йортында нәкъ шул хатлардан, истәлекләрдән оештырылган аларның сүнмәс уты дип исемләнгән күргәзмә ачылды. Биредә Кави Нәҗми һәм Сәрвәр Әдхәмованың китапханәсе дә саклана. Тантаналы ачылышта Кәрим Тинчурин театры артистлары, язучылар яшәгән чорга да алып кайтты. Резидә Сәләхова бер мәлгә салкын караңгы баракта лагерьда булган Сәрвәр Әдхәмовага әверелде. Иртәнге унда иреккә чыгасым диде. Әле хәзергәчә төгәл ачыкланып бетмәгән вакыйгалар, карарлар Кавине иреккә чыгара. Сәрвәрне дә кайтара, туганнарында яшәгән Тансык та яңадан әти-әнисе белән кавыша. Кавинең аклану сәбәбен еш кына башкалар өстеннән күрсәтмә бирү белән бәйләп, озак еллар иҗаты, гомумән исеме кара тамгалы булды. Язгы җилләр романына Сталин премиясе бирелүдә яхшыга юралмады. Галимә Миләүшә Хәбетдинова фикеренчә 1990 елларда репрессия чоры буенча нәтиҗәләр әдәбият тарихында ашыгып ясалган. Филология фәннәре докторы Галим Хатип Минигулов та шул фикердә. Ул чорда аларына ихласы бирелгән кешеләр, аларны чор ястылыгына куеп, аларның гамәлләрен аңлатырга кирәк. Алар инанган кешеләр, 200 кешеләр түгел, мунафиклар түгел. Менә шушы ягына аларны фидакар дип саныйм. Һәм аларның менә шушыннан яшь кенә вакытта алар тормышның үзәгендә кайныйлар. Һәм менә инде 20-21 яшендә Кави Нәҗми комиссар, хәрби училищеда гарнизоннан Казанда. Оннан соң зур эшләрдә, һәм менә 34 елда Сыр язучылар берлегенең шунда оештыру съезды була. Шушында бит хәзер безнең башка язучыларыбыз бар. Татар әдәбияты хакында төп докладны, зур докладны съезд минбәреннән Кави Нәҗми ясый. Һәм аннан шунда аның башка әсәрләре, шигърият өлкәсендә, проза өлкәсендә, аннан шунда драматургия, публицистика һәммәсендә үзенең изен калдырган.
Кауи Нәжми 3 тапқыр Татарстан Югары Советына депутат итеп сайлана. Партияның өлкә комитеты әгъзасы була. 1951 елдан алып 57 елларга кадәр тынычлык яклаучыларның Татарстан Республика комитетын җитәкли. Татар әдәбиятын үстерүгә өлеш керткән хезмәтләре өчен әдип хезмәт Кызыл байрагы ордены белән бүләкләнә. Быел Кауи Нәҗминең 120 еллыгы республикабызда зурлап, лулап билгеләп үтелә бу, хәтта ки дәүләт белән дәрәҗәдә. Менә бүген дә ягына бик матур түгәрәк өстәл, фәнни, әдәби җәмәгатьчелек катнашында түгәрәк өстәл булды. Быелгы елны мөмкин итәргә Кауи Нәҗминең татар әдәбиятына, татар мәдәниятенә, татар халкына яңадан кайтуы. Үзенең чын асылында яңадан кайтуы. Зур язучы, зур шәхес, зур оештыручы, зур җәмәгать эшлеклесе буларак яңадан кайтуы. Дәвәтине язучы гына түгел, шәхес буларак өйрәнергә кирәк, ди Гүзәл Нәҗметдинова. Язучы гына түгел ул бит, шагыйрь гына түгел. Ул бик яхшы кеше булды. Кешегә бик күп хезмәт күрсәтте, аннан соң бик ярдәм бирде. Кыен вакытларда да, сугыш вакыттан да, аннан соң менә репрессиядә турында. Ул беренче булды Муса Җәлил турында. Без беләбез Муса Җәлилнең муабит дәфтәрләрен китап биргәннәр Язучылар союзына, анда Тиберманс һәм башкалар, һәм алар аннары литературный газета басылып чыга. Менә шуннан соң инде Муса Җәлилнең герой шагыйрь буларак триумфаль төстә халыкка кайтуын беләбез. Бит бу ике факт арасында торган бер факт булган. Муса Җәлилнең муабит дәфтәрләрен татарчадан русчага подсрочный тәрҗемә итүче кеше иң беренче ул Кауи Нәҗми. Һәм Кауи Нәҗми аны тәрҗемә итеп Константин Симоновка литературный газетасының баш редакторы итеп бирә. Һәм шуның ярдәме белән аны газета бастырып чыгаруга ирешә. Монда инде Кауи Нәҗминең теге дөнья Россия күләм, Совет күләм дәрәҗәдә абруе дәрәҗәсе зур роль уйный. Нәҗметдиновлар нәселе көчле дип искәрткән иде Татарстанның беренче президенты Минтимер Шәймиев. Белүебезчә, Кауи үзеннән кече туганнарын да тәрбияли. Энесе атаклы шахматчы Рәшит Нәҗметдинов. Улы тансык та күренекле галим. Мөршидә Җихан, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Яңа елга санаулы көннәр калып бара. Һәм әлбәттә инде узып баручы елга нәтиҗәләр ясала. Татарстанның күренекле шәхесләре 2022 елны ничек хәтердә калдырыр? Бу сорауны без быел 80 яшьлек юбилейын билгеләп үткән Татарстанның халык шагыйре Ренат Хариска юлладык. Мин 3 поэма яздым. Менә иң беренче поэма ул ана реанимациядан чыккач, теге кешегә яңадан жан керү поэмасы ул реанимация дип атала. Аны урыс теленә тәрҗемә итеп, литературный газета басып бөтен дөньяга таратты. Аны укыйлар. Ул поэманың кайтавазы миңа килеп тора. Аннан соң тагын 2 зур шундый әсәр яздым. Быел минем юбилей елы булды. Минем 3 китабым чыкты. Шуларның берсе пьесалар китабы, берсе шигырьләр һәм поэмалар китабы, һәм берсе әнә минем рәсемнәремне һәм минем фикерләремне туплаган кичкенә генә бер китапчык. Алар барсы да миңа шатлык китерделәр һәм яшәү ямен арттырдылар, яшәргә, тормыш итәргә көч бирделәр. Иң зур шатлыгым ул әлбәттә безнең Татарстаныбыз, безнең татар халкы, Татарстан халкы, күп милләтле, күп конфессиялы халкыбыз тыныч рәвештә яшәп, үзенең эш темпын киметмичә эшләп, ирешәсе килгән максатына якынайып яши белде. Менә бу минем иң зур куанычым, иң зур шатлыгым. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Без яңалыклар иҗат төркеме сезнең белән бүгенгә саубуллашабыз. Ковид вирусына каршы прививка сатуны кичектермәгез, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз, сау сәламәт булыгыз.